Тағарраф илаллахи фи-рраха яғрифха фи-шиддати. Аллаһ Тәгаләне рахат хәлдә бел дигән, Аллаһ Тәгалә сине белер авырлык, бәла каза килгән вакытта дигән. Менә шундый тема булачак бу көндә. Шушы дуганың 3 кагыйда бар. Беренчесе, дуга кылыр алдыннан күбрәк тәүбә кылырга кирәк. Аллаһтан гафу сорарга кирәк гөнаһлар өчен. Что безнең дугаларыбыз Аллаһка җитсен өчен, Аллаһ та безнең дугаларыбызны кабул булсын өчен күбрәк Аллаһтан гафу сорарга кирәк. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла дип инде. Тәүбәнең 3 шарты бар. Беренчесе гөнаһтан туктау, икенчесе үкенү, өченчесе шушы гөнаһка кайтмыйм дип үз-үзеңә сүз бирү. Менә шушы 3 шарт. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә тәүбәне кабул итә, гафу итә. Гөнаһтан туктау, үкенү, ягъни Аллаһтан гафу сорау, астагфирулла дип. Өченчесе бүтән бу гөнаһка кайтмыйм дип үз-үзеңә сүз бирү. Һәм дүртенчесе бар әле, ул кеше белән бәйле, кешене рәнҗиткән булсан, суккан булсан, малны алган булсан, шушы кеше янына килеп, ана гафу сорап, шушы малны кире кайтару. Менә шушы тәүбә була. Аллаһ белән бәйле 3 шарты, һәм кеше белән бәйле тагын бер шарты бар, 4 шарт. Аннары дуганың кабуллыгы тоже дуга безнең иншалла кабул булыр дип уйлыйбыз, шушы тәүбә кылсак. Аннары дуга кылганда хушуклык белән Аллаһтан дуга сорарга кирәк. Хушуклык синең телең, күңелең бергә булырга тиеш. Ягъни син телдә нәрсә сорыйсың, ә күңел әллә кайда шибери, ул дөрес булмый. Иң дөресе син Аллаһтан сорыйсың икән, син күңелең белән дә сора, тел белән генә түгел дигән. Һәм өченчесе настойчивость дигән инде. Настойчивость, ягъни бер дуга кылдың, 2 дуга кылдың, син теге синең күңелең төште, Аллаһ сиңа җавап бирмәде, бу дөрес түгел. Күңелне төшермәскә кирәк. Аллаһтан сорыйбыз, күңелне төшермә дигән. Чөнки дугага җавап 3 төрле була. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям бу дөньяда бирә ди. Но бу дөньяда бирмәсә, теге дөньяга калдыра. Яисә бер бәладән коткара ди. Шушы без дуга сәбәпле күпме бәладән Аллаһ та безне коткарды микән? Без уйлыйбыз, ничек миңа Аллаһ та дугага җавап бирми микән дип. Шифа сорыйбыз, һаман да юк. Бәлки Аллаһ та шушы дуга сәбәпле сине бер бәладән коткаргандыр. Бәлки шушы дуганы теге дөньяга калдыргандыр. Безгә бу дөнья кирәк. Но Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кыямәт көнендә ди, кеше ди күбрәк әйтерде, күбрәк дөньяда җавап булмаган дугалар булсын иде дип, чөнки теге дөньяда Аллаһ Тәгалә шушы дугага җавап күбрәк бирәчәк. Күбрәк бүләкләячәк бу дөньяга караганда. Менә дуганың кагыйдасы бар, тагын бер әйтәм. Беренчесе кагыйдасы тәүбә итәргә кирәк. Икенчесе хушуклык, синең телең, күңелең бергә булырга тиеш. Өченчесе настойчивость дигән инде. Күңелне төшермәскә кирәк дуга сораганда. Андары мусульман кешесе дуганы авырлыкта гына сорый. Ул вакытта гына сорау түгел, ә кирәк именно рәхәт вакытта да Аллаһтан дуга сорарга. Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям сарра ан ястаҗиба Аллаһу лаху инда шадаиди вал карби фалюксир дугаа фи-ррахаи. Бу хадисне Әт-Тирмизи китерә. Ягъни Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кайчан Аллаһ Тәгалә җавап бирде икән авыр вакытында, син дуганы ди рәхәт вакытта күбәйт ди, артыр ди. Менә мәсәлән авыр вакытта дуга сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә дугага җавап бирде. Син күбәйт рәхәт хәлдә, син рәхәт хәлдә чыктың икән, син бәла каза юк, шул вакытта күбрәк Аллаһтан дуга сора, күбрәк Аллаһка мөрәҗәгать ит дигән инде. Дуганың иң яхшысы ул намазда. Без аны намазда укыйбыз. Иһдина сиратал мустақим, безне туры юлдан алып бар, Аллаһтан һаман да шушы дуганы сорыйбыз. Менә рәхәт хәлдә син намаз укысан, кая вакытта Аллаһ Тәгалә сине искә төшерер, шушы дугага җавап бирер иншаллаһ. Моңар мисал Юнус пәйгамбәр тора. Коръәндә Аллаһ Тәгалә мисал китерә Юнус пәйгамбәрне. Аллаһ Тәгалә Юнус пәйгамбәргә куша бер халыкка дингә индергә. Уланы өнди, теге халык кабул итми.
Аллаһ Тәгаләнең рөхсәтеннән башка шушы халыктан китә. Хәзер сезгә бәла каза килер дип. Аллаһ аңа рөхсәт бирмәде. Шуннан соң корабльдә барганда, шушы халыктан киткәндә, качканда, корабль крушениягә эләгә. И как раз киткәләгә. Аллаһ Тәгалә китне куйган. Кит эченә керә. Аллаһ Тәгалә әмер итә киткә шушы Юнус пәйгамбәргә зыян китермәскә. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсә буйсына. Ут та буйсына, Аллаһ Тәгалә җил дә буйсына, кит та буйсына, бөтен хайваннар Аллаһка буйсына. Менә мисал бер хәзрәт әйтмешли, теге акула үзенең жертваны тапкач, сразу әле капмый дигән инде. Әзек әйләнеп йөри, вокруг әйләнеп йөри, Аллаһның әмерен көтә дигән. Аллаһның әмере булса, Аллаһ Тәгалә акула ала икән. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләнең әмере булмыйча, даже яфрак та селкенми дигән. Яфрак селкенә Аллаһның әмере белән. Менә хадистә килә, кайчан Аллаһ Тәгалә сиңа җавап бирде икән, кая вакытта арахат хәлдә о дуганы күбәйт дигән. Ягъни намазга бас дигән, намаз укы дигән. Дуга ул намазда була күбрәк. Андары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва идә массал инсана дуррун дага раббаху мунибан илейхи сумма идә хаввалаху ни'матан минху насия ма кана ядгу илейхи мин qabl ва джа'алаху лиллаһи андада." Az-Zumar surəsində 8-ci ayət bu Qur'anda килә. Аллаһ Тәгалә Qur'ан-ы Кәримдә әйтә: "Кашан ди аңар авырлык килде ди, ул Аллаһка ялвара ди. Дуга сорый ди. Андары без шушы кайгыны рәхәткә алыштырабыз ди. Ягъни кайгыдан чыгарабыз ди. Нигъмәт бирәбез ди. Ягъни Аллаһ та шифа бирә мәсәлән. И Аллаһ Тәгалә әйтә, ул ди кеше ди, кабута Аллаһтан дуга сорамаган кебек кылана ди. То есть Аллаһны оныта ди. Миңа шундый кешеләр килгәннәре бар, әйдә, бәла каза килгәч, все, җомга барам, әйдә, мине мәчеткә алып бар ди. Да, мәчеткә килде, йөрде күпмедер. Аллаһ Тәгалә аннан бәла казаны алды. Все, Аллаһ кирәк түгел хәзер. Менә Аллаһ Тәгаләнең сүзләре ничек туры килә. Аллаһ Тәгалә бәла казадан чыгара икән, Аллаһны андары оныта. Әкәк бәла каза килде икән, Аллаһ кирәк. Әкәк нигъмәт бирә икән, Аллаһ кирәк түгел уже. Менә Az-Zumar сүрәсендә 8-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва идә массал инсана дурру дагана ли җанбихи ау قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعونا إلى ضر مسه." Әгәр Аллаһка итагать итмәгән динсез кешегә берәр катырак зарар ирешсә дигән, мин моны теге переводны укыйм инде. Әгәр Аллаһка итагать итмәгән динсез кешегә берәр катырак зарар ирешсә, ятып яки утырып, яки басып бездә дуга кылалар дигән. Кайчан без аның зарар кайгысын битерсәк, гүя аңар ирешкән зарар өчен безгә дуга да кылмаган кеби булып, авылга азгынлыгына төшә дигән. Әнә шулай хак юлдан чыккан кешеләрнең кылган бозык эшләренне үзләренә яхшы булып күренә дигән. Юнус сүрәсе 12-нче аят. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бәла каза килде икән ди. Баскан килеш Аллаһтан сорый, утырган килеш сорый, яткан килеш сорый ди. Әкәк без бәла казадан коткарабыз ди, кабут ул дуа кылмаган сымак кылана ди. Все, уже Аллаһ кирәк түгел ди." Мин шушы аятларга карап нәрсә әйтәсе килә. Менә мин монда килгәндә 15 ел инде. Монда килгәндә бабайлар бар иде. Бик ихлас бабайлар бар иде. Алар 30-нче елда туганнар инде. Кемдә 20-нче елда туган. Алар ничектер дингә катырак нык тотынганнар булганнар. Аларның ихласлыклары көчле булган. Анда монда намазга да йөргәннәр, 2, 3, 4, 5 намазга кайберләре йөргән. Хәтта бер бабай әйткәне бар, сук көннә ди, гусел югалткач ди. Ягъни яканы кылгач гусел югалтасын инде.
Даже туры килде ди, суыкта ди, 30 градус суыкта кыйынырга да ди. Менә нинди ихлас бабайлар булган. Бүгенге көндә даже җомга килергә дә кеше атламый монда җомга килергә дә. Ни өчен шулай микән? Элекке мин уйлап карадым да, революция хәтле, революцияннан соң дин күпмедер көчле булган. Безнең элекке әби-бабайлар динне ныграк тотканнар. Безгә караганда. Без әйтәбез, әби-бабай без диндә дип, әти-әни диндә дип, акая безнең әби-бабай дине. Кая соң ул намаз, кая соң ул ураза, кая соң ул хаҗ? Безнең элекке әби-бабайлар хаҗ да кылганнар, намаз да укыганнар, ураза да тотканнар. Чөнки 70 ел буе атеизм, коммунизм динне бик каты бетерде. Элекке ише безнең менә бу бабайлар 30 ничәнче туган, аларга элекке әби-бабайдан, әти-әнидән дин сеңгән булган. Аларга әйткәннәр, динне тот дип, намаз укы дип, алар дин намазын укыганнар. Ише мин истә идем, теге мин киченә вакытта мәктәптә укыганда, ише мәктәп укыган булган микән мин. Бер туган бабай безгә килә иде. Сукыр бер күзе юк иде. Бер күзе юк иде. Аны сугышта күзен югалткан булган инде. Ул пишләрне бик нык яхшы сала иде. Ул безгә килеп пишне сала иде. Аны Исән Минәхмәт бабай. Пишне сала, раз намаз вакыты җиткәч намаз укый. Мин әле кичкенә аңламыйм, нәрсә намаз укый микән? Сау намаз вообще бераз аңламадым я ул вакытында. Хәзер генә аңладым. Менә элекке заманда яшәгән алар теге поколениега ничектер динне бер-берсенә ирештергәннәр. Хәзер, мәсәлән, 50нче ничәнче ел, ул вакытта самый коммунизм еллары булды. 60нчы елларны, 70нче еллары самый коммунизм еллары булды. Ул вакытта бәлки дин дә ирешеп бетмәгәндер. Менә хәзер без теге җимешен шул белән татыйбыз. Мәчеткә килүчеләр күп түгел, кызганыча каршы. Элекке заманда мәчетләр күп булган. Искирүккә карыйк, 2 мәчет тора. 100 елдан күбрәк. 2 мәчет бит, ул бер генә түгел. Күрәсен кеше күп йөргән мәчеткә. Элекке заманда. Карыйсың Кунбашка 2 мәчет тора. Берсе агач, берсе таш. Күрәсен элекке заманда кеше күп мәчеткә йөргән. Безнең истебезә бүгенге көндә үзебезнең динне тотып, әби-бабай динне тотып, башка да үзебезнең поколениегә ирештергә кирәк. Үзебезнең балаларыбызга, уныкларыбызга әгәр дә ирештермәсәк, алар каршында нык каты җавап бирәсе була. Безнең балабызны, уныклыбызны тамакка атканда шушы бала әйтер, минем әтим миңа дин буенча бер нәрсә сөйләмәде дип әйтер. Алла сакласын. Шуның өчен динне сөйләргә кирәк, аңлатырга кирәк, мәчеткә барырга кирәк дип, Аллаһны белергә кирәк дип. Бөтенсе Аллаһтан тора, Аллаһтан сорарга кирәк дип. Шушы гел вакытта да әйтеп торырга кирәк үзебезнең балаларыбызга. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.